Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр! Бүгенге конкурсантыбыз Яшел Үзән шәһәреннән күп балалы әни Илмира ханым Нуруллина. Ул безгә гаиләдә балаларга татар телен сеңдереп, өйрәтеп үстерү турындагы бик актуаль вәгазен яздырып җибәргән. Әссәләтү вәссәламү галә сәйидинә Мухәммәдин вә галә әлихи вә әсхәбихи әҗмәгыйн. Хөрмәтле дин кардәшләрем! Беребез өчен дә сер түгел, милләтебезне саклап калуда ислам диненең дә, татар теленең дә бер үк дәрәҗәдә роле зур. Без, татар-мөселманнар буларак, балаларыбызга дини, милли рухта тәрбия бирергә тырышырга тиешбез. Үзебезнең балаларыбызны бездән башка кем тәрбияләр? Әлбәттә, беренче чиратта бала тәрбияләү әти һәм әни өстендә бит. Ана ул гаиләнең терәге һәм әти кеше дә гаиләдә шулай ук тәрбияче кеше. Шуңа күрә гаиләдә башланган тәрбия ул бала өчен киләчәктә зур бәхетләр ачу чыганагы. Тел галимнәре, психологлар раславынча, туган телне белмәгән балалар тормышта бераз югалып калалар, алар башка телләрне дә начар өйрәнәләр һәм хәтта башка фәннәрне дә авыррак үзләштерәләр. Шуңа күрә кечкенәдән үк балаларыбызга туган телне өйрәтсәк иде, алар белән туган телебездә сөйләшсәк иде. Татар халык мәкальләре дә туган телебезне яратуга өнди. Тел белемнең ачкычы, акылының баскычы. Иң татлы тел, туган тел, анам сөйләп торган тел. Сүз бер көнлек, тел гомерлек. Тел күңел көзгесе. Ана теле бер булыр. Кызганычка каршы, туган телнең актуальлеге көннән-көн кими бара. Мәктәпләрдә дә, балалар бакчаларында да туган тел сәгатьләре киметелде. Ләкин шуңар да карамастан, без гаиләдә, мәчетләрдә балаларыбызга шушы туган телебезне өйрәтсәк иде, тырышсак иде. Чөнки бөтен киләчәк балалар кулында. Балалар һәрчак әти-әниләреннән үрнәк алып үсәләр. Без нинди диндә булсак, балаларыбыз да шул диндә булыр. Без ничек сөйләшсәк, балаларыбыз да шулай сөйләшер. Вәгаземне йомгаклап әйткәндә, сезгә мөрәҗәгать итәм, хөрмәтле дин кардәшләрем! Әйдәгез әле бергәләп балаларыбызга дин нигезләрен, туган телне өйрәтик. Без өйрәтмәсәк, аларга аны кем өйрәтер? Балаларыбыз чын татар-мөселман балалары дигән зур исемгә лаек булып үссеннәр иде. Әссәламегаләйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Дин телне, тел динне саклый. Телебездән һәм динебездән аерылмасак иде дигән теләктә бүгенгә саубуллашам. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.